Исәнмесез? Исәнмесез? Газинур, сен юкка борчыласың. Менә кара, бүген синең белән кем шөгыльләнәчәк, дөрес бит? Мен шат исәмсез. Сез беренче тапкыр җырыгызны чылкытырга килдегезме? Әйе, бик дөрес. Салыгыз подпалкагызны. Яхшы. Арышың арыйм. Воск бик күп кирәк, кызлар. Мин, пожалуй, калырмын күңелле булырга шаганы. Һәм бүгенгә булган клиентларны да җибәрегез. Җылы. Ничек рәхәт карале. Сиңа исемне Газинур дип буталгып кушканнар. Җанны бөке дип кушасы булган сиңа. Бикеди җиренә әйткәч, мен чеп китеремне аверды. Газик, борчылма, все нормально булыр. Рәхмәт. Сез әзердер бит? Әйе. 1, 2, 3. Фирдәлияңы шытыр-пытыр, анаңы салқы шишмә суында ягын шиғатым. Бақшаға, басым су қарақшаға, Ирхан ярым бар шағында, нужда күрмем ақшаға.